Ойсыз, монарасыз мәхәллә. Түбәнкама шәһәрендә яңа мәчеткә субай қақтылар. Изге эшне һәм яңалыкны барысы да оңай кабул итеп бетерми. Төзелеш ни өчен ризасызлык тудырган? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иң элек кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә белгесе, яшел килешү һәм агыл битарафлык, ягъни нейтралитет белгесе. Салих әфәнде, башта сездән сорап китсәк, менә ни өчен мәчет төзү шундый зур резонанс тудырды дип уйлыйсыз сез? Сәбәпләр нидә? Беренчедән, без инде алдан бір ел элек инде шул архитектурларны чакырып, үзебезнең фикерләребез, үзебезнең теләкләребез белдергән идек. Шуңа күрә шуңа таянып инде архитекторлар менә безгә шундый архитектура тәкъдим итте. Аллаһның рәхмәте белән инде безгә ошады. Аллага шөкер, күбрәк инде яшьләргә. Шуңа күрә без шул архитектура туктадык. Әмма ләкин әле киләчәктә нәрсә булып бетер бит инде төгәл белә алмыйсың. Кемдер инде әлбәттә шул архитектураны карап, үзе теләгәнне шунда күрмичә, әлбәттә гадәти мисал өчен манара булмагач инде әлбәттә аның сораулар туа башлады. Һәм инде кемдер үзенең шул ризасызлыкны белдерде, әлхәмдүлилләh. Һәм мондый хәл булганы юк иде, дөрестән дә. Хәтта без мәчет дигәндә күз алдына инде бина, аның манарасы бар, ае бар. Шундый мәчет күз алдына килеп баса. Ильяс әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Шундый булырга тиешме бездә мәчет? Әллә ул кагыйдәләр язылмаганмы? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә, менә бу мәсьәләдә шундый фикергә киләсе килә, мин аны ниндидер мөһим мәсьәлә дип тә санамас идем. Бу безнең гадәти әйбер, ягъни яшәеш рәвешендә булган. Без кая гына барсак та, ул татар авылы ул нәрсә белән аерылып торган? Ул әлбәттә үзенең манарасы белән. Шул ук вакытта безнең ниндидер сәфәрдә булган вакытыбызда без юлда мәчетне күрдек икән, кешегә керергә һәм чыгарга үзенең урыны. Инде манара кирәкме дигәндә, аны бер сүзсез әйтергә кирәк, манарасы булырга тиеш айда. Хәтта безнең татар халкында манараның үз бәйрәме булган. Аны ай куйганда да аерым бәйрәм иткән. Шуның өчен манарасыз мәчетләр әлбәттә ул Европа системасын без кабул иткәндә, ул инде әйтик, мәсәлән, ислам үзәге дип язылган, без барабыз икән поликлиникада язу язылган икән, аны без беләбез, керәбез һәм шулай ук. Инде ул бездә Рәсәй җирлегендә манара булырга тиеш дигән фикерне әйтәсе килә. Ничек уйлыйсыз, Рәшит әфәнде, Европага без ничектер карарга тиешме бу очракта? Әллә үзебезнең шул ук электән килгән традицияләребезгә хыянат итү ярамыймы? Муса Җәлил, кайгырма дус, яшьли үләбез дип алмадык без сатып гыбыгны. Үзебезчә яшәп, үзебезчә biz şeklimiz ana tügülme deyip yazgan. Mine kalsa biz meşit manaralı, yaki manarasız bolaga tiyiş deyip özümüz şeklimiz. Mesela zamanında Veliyullah Hazreti Yakup ol manaraları koyu garip gadeti deyip yazıp çıkan idi. Yani ana kimler ana Nuri Hanfettah'nın bu nesene anlata degen sözüne min aytır idim indi, mında tiri yaxşı tügül. Bu başka nesene de anlata mesela İrat bilgisi deyip de aytkan Nuri Hanfettah. İndi kelip Avrupa'da bulsak, mesela şuluk Finlandiyada, şuluk Hollanda'da, anda manarası meşitler bir kub. Mesela bugünkü günde Meskev'de 4 meşit var. Rahatlanıp Meskev'de nige manarası meşitler salmazka. Anası bitmenen yongağına Yekaterinburg'da şirkov meselesinde gavga çıktı. Şunda bit etik alardağı indi, alara koyağında Müslümanlara onaylarak meşitlerini manarasızına salıp koyasınken gadeti yurt kübükkine şuluk Meskev'de rahatlanıp Müslümanlar 4 oyunga barganşı 20-30 il jirine baksınlar Meskev'nin. Rahatlanıp Gayetler şunda gayet namazlarına kilsinler, özlerine tiyişli farzını ötesinler, farz namazlarını okusunlar. Hikmet bit anın manaralı buluğunda, bulmağında tügül. Biz özümüzü şeklenmezke tiyiş. Aytik, Avrupa'da şirkavlarga halı ümega şirkavlarını sata başladılar. Meşitke eğlendirirler. Çünkü yani tuttuğu şiğimleri var. Adeti bulmağı meşitler küp. Biz ekranlarda da hazıralarını kuruyabız. Bunda türlü formalarda, türlü stillerde işlengen, hem türlü illerde bulgan meşitler bu. Biz kimgede kusatu ışığına bit meşit salığa tiyiş tügül. Şul tiredeki mehalle birinci katta ol
мәхәллә мәчете булырга тиеш. Әгәр ул мәхәллә мәчете икән, шул тирәдәге шул микрорайонда яшәгән халык аны былай да белә. Намаз укый икән белә, мәчеткә барасы килә икән белә, дини белем аласы килә икән белә. Безгә кемдә күрсен өчен, без аналарның мәчете барсын дип әйтсен өчен генә мәчет кирәкми. Шуңа күрә бу мәсьәләнең бернинди әһәмияте юк. Манарасы бармы, юкмы, мәчет булырга тиеш, халыкка андый мөмкинлек бирелергә тиеш. Кемдер өчен күрсәтү түгел, бәлки шул килгән кунаклар ерактан күреп, шул мәчеткә барыр өчен дә. Раил әфәнде, тарихка күз салсак, менә безнең татар тарихында мондый хәлләр булдымы? Мондый мәчетләр төзү бәлки мәсьәләсе күтәрелгән идеме? Җәмәгать бу бик четерекле мәсьәлә инде әлбәттә. Менә проектны күргәч, яңа проект сәйрәк дип тоелды ул миңа, ләкин менә Рәшит әфәнде әйтмешли, Европада, Европа илләрендә яңа проектлар шактый күп. Ләкин минем шунысын әйтәсем килә, менә безнең татар тарихында манарасыз мәчетләр 16 гасырның икенче яртысыннан, ягъни Казанны бетергәч, һәм инде 18 гасырның 1780 елларга кадәр булмаган. Аның сәбәбе бер, безгә кушмаганнар. Ләкин менә Мәрҗани мәчетен төзи башлагач, иң беренче итеп шул манара мәсьәләсен күтәргәннәр. Һәм инде бу теге мифта түгел, губернатор, Казанның губернаторы патшага хат яза, әби патшага, татарлар манараны бик биек итеп күтәрәләр. Каршы килә әлбәттә, ләкин әби патша моңа каршы килми. Миңа калса, менә бу манара булу безнең халык традициясенә кергән инде ул. Монысы бер. Икенчедән, менә ой турында бәхәс китте. Ул бит инде ой әлбәттә христиан динендә шикелле, әнә теге тәре ул бик сакральный. Мөселманнарда ой ул хәтта сакральный мәгънәсендә йөрми ул. Ләкин менә минем шунысын әйтәсем килә, ой татарларда бик популяр булган ул. Менә Алтын Урда заманында Каталония атласында ул 1379 елда төзелә. Менә анда бу Җанибәк утыра, Алтын Урда ханы, һәм менә шунда без байраклар күрәбез, име, татар шәһәрләренең. Менә аларның күбесе Бату ханның тамгасы, һәм янәшәгенә ой сурәте күренә. Ләкин бер шәһәрнең ое күренми. Яисә инде бу шул Бату Сарай Бату булгандыр дип уйлыйм мин. Менә калган шәһәрләрдә анда ой сурәте ул вакытта кергән була. Димәк, татар традициясендә, татар культурасында ой үз урынын алып торган. Мин менә шуны әйтәсем килә. Һәм аның буенча да белгәннәрдер. Әйе. Өстендә сез Рифат каршы килдегез ахыры Рәшит абый сүзләренә каршы. Рәшит абый сүзенә дә каршы киләм һәм гомумән манарасыз мәчет булырга тиеш түгел дип саныйм безнең Россиядә. Чөнки менә Ильяс Хәзрәт белән килешәм мин. Дөрестән дә, әгәр дә безнең нәрсә булган? Менә Советлар Союзы чорында без манарасыз мәчетләрне күп күрдек инде. Гафу итегез. Ул манарасыз мәчет булуы тарих буенча сөйләп биттеләр. Ул безнең җирлектә ислам диненең тыелган булуының бер билгесе. Монда мәҗбүри рәвештә кешеләр өйләргә кереп, яшерен рәвештә намаз укыганнар. Монда намаз булар. Хәзер андый шикләүләр юк. Шундый шикләүләр юк. Әгәр дә без шуңа барабыз икән, әгәр дә ул киләчәктә менә тенденциясе бик куркыныч. Әгәр дә ярый бу бер ниндидер искәрмә буларак Түбәнкамада бер мәчет булуы, сүздә юк бик матур архитектурасы, ләкин карасаң ул безнең Казан милли мәдәният үзәгенә охшаган. Әллә шулмы, әллә мәчетме, аңлый салыр. Ул ягы бар. Һәм икенче яктан бу сияси ягы бик куркыныч. Әгәр дә моны без норма итеп кабул итсәк, бөтен җирдә моны төзи башласак, безнең инде ислам диненә карашта икенчеләнәчәк, һәм ислам динен күрмәгәч, ниндидер толерантлыкта безгә карата кими башларга мөмкин. Архитектура ягыннан, Искәндәр, сез әйтеп китерсез. Менә монда нинди үзенчәлекләр һәм сезнең өчен иң мөһиме нинди таләпләр куела мәчетне төзегәндә? Минемчә, мин бик шат шундый проект Татарстанда булуы мөмкинчелеген. Чөнки безнең Татарстанда, татарларда күп стереотиплар калган. Чөнки манара булуы обязательно булуы мөмкинчелеген. Европада менә мисал өчен Швейцариядә 9 елда анда кануннар, законнар кирде мәчетләр манарасыз булуы турында. Кем шул партияны алып баручы башлыгы шул кеше ислам динен кабул итте.
Шул партиядан чыккач, ул нәрсә дип әйтте, мин тырышырмын бик матур мәчетне төзергә. Әмма ләкин шул закон халык кабул итте. Хәзер инде Швейцариядә төзелгән мәчетләр, алар манарасыз. Без Швейцарияга карарга тиеш микән бу очракта? Ничек уйлыйсыз? Юк, менә тагында шуны әйтәсе килә. Әлбәттә, манараларның теге күплеге белән түгел, бер үк мәчеткәндә 4-5-6 мәчетне манара белән түгел, бәлки бер манара белән дә без шикләнергә мөмкин. Шул ук вакытта күп кенә оешмаларда, әйтик, оешмалар үзләренә гыйбадәтханә тәртибендә бүлмә бирәләр икән, анда мөмкин бернинди манарасыз да, анда кешегә укырга мөмкинчлек бар. Әгәр дә рәсми рәвештә шулай мәчет салына икән, аның манарасы һәм шул ук вакытта күренә торган билгесе булырга тиеш. Дөрестән дә, мәсәлән, ширкәүләрне төзегәндә тикшерү органнары бар икән махсус, епархия вәкилләре, мәсәлән, шул купуларсыз, тәреләрсез бер кайчанда ширкәүне күз алдына китерү мөмкин түгел. Ни өчен бездә шундыйрак дип әйтгәндә экспериментларга баралар икән? Салих афа, ничек уйлыйсыз? Ну, мин беренчедән инде нәрсә әйтәсем килгән иде миңа. Беренчедән, мулла хәзрәт инде шул мәчетнең хуҗасы дип әйтәбез инде бит. Бөтен проблема аңа кала. Шуңа күрә, әгәр дә инде без аның мәшәкатенә кайтсак, әлбәттә, шул бер манара мәчетне төзи башласаң, бит. Мисал өчен, мин Үзәк мәчетенең имамы Түбән Камада. Шулай бит. Безнең 4 манара. Бер манара бүгенге көнне, бит, күпме тора? 10 миллион тора ул, мисал өчен. Шуңа күрә, мисал өчен, яңа мәчетнең, Нур мәчетнең дип әйтәбез инде, менә күптән түгел 5 ел үтте, без анда кирдек, Аллаһның рәхмәте белән. Аның манарасы 6 миллионга төште, мисал өчен. 9 ел без аны төзедек. Шуңа күрә, Димәк, әле монда финанс мәсьәлә. Әлбәттә, иң беренче шул, чөнки аның мәчетнең архитектурны караганда, аның җирләрен сайлаганда, әлбәттә, бик күп кеше килә дә сиңа киңәш бирә башлый. Әмма ләкин эшкә тотына башлагач, алар кадәр югалалар, ни кызганыч. Башкалар да әлеге мисалны мода буларак кабул итмәсме? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянык тапшыруы без бүген Түбән Камада төзеләчәк мәчет хакында сөйләшәбез. Үзенчәлекле архитектура, сез әйттегез, аның махсус манарасы да булачак дип сөйләп китсәгез иде. Менә ниндирәк манара була һәм ни өчен ул гадәти манаралардан аерылып тора? Ну, әлбәттә, манарасыз мәчет булмый. Ну, ничек инде шулай? Ничек кенә тырышсак та без, әлбәттә, аның әгәр дә үз бинасы, мәчетнең бинасы шакмак кына итеп күренсә, аның янәшә генә, матур гына шундый бер манара булачак, әлбәттә. Әмма ләкин без аны әзрәк икенче төрле ясадык. Һәм әйтәм бит, максат безнең, максат менә шул яңа архитектура белән әзрәк халыкны җәлеп итәргә. Мисал өчен, әзрәк киләчәккә карап, әзрәк менә шундый, ну, безнең Аллаһның рәхмәте белән, мисал өчен, Түбән Камада 22 мәчет. Һәрберсе манарасы белән, айы белән, бит, ул Аллаһның рәхмәте белән мөхтәсибәт күләмендә шулай таралганнар ул мәчетләр. Ә шәһәрдә, мисал өчен, бит, безнең 2 мәчет, икесе дә матур, манаралы, әмма ләкин монда яңа район. Яңа район, монда яңа биналар. Заманча буларга тиеш. Барысы заманча буларга, әлбәттә, һәм без ничектер булса да яшьләрне тартырга тиешбез монда, мисал өчен. Читтән карап торышка, мәсәлән, ул шул ук башка биналардан аерылып тормау, ничек уйлыйсыз? Монда нинди каршылыклар тудырыр? Мәсәлән, башка төрле оешмалар анда, шул ук төрледән-төрле мәктәпләр, кибетләр, башка төрле биналар белән чагыштыра башламаслармы әлеге мәчетне? Мәчет бит инде ул барыбер ниндидер аерым мәгънәгә ия бина булырга тиеш. Шул, мин бу сүз белән килешәм. Әлбәттә, ул мәчет аерылып торырга тиеш. Мин карап торам, бу мәчет барыбер бик аерылып бетмәй. Әлбәттә, нинди дә булса, ниндидер дизайн ягыннан уйлап бетергә кирәктер минемчә. Рәшит әфәнде, ички сыйфатларына күбрәк мөһимрәк дип уйлыйсыздыр сез, әйме? Мин мөхтәсим хәзрәтне сөйләгәч, шуны гына уйлап куйдым. Шунда да бәлкем дүт пишмагына кичкенә генә символик манара ясарга буладыр. Ул мәчетнең инде бинаның. Миңа калса әле монда менә шу мәчет проектларын төзүчеләргә тагын бер таләп куярга кирәк. Мәсәлән, Казанда борынгы мәчетләрдән Әҗим мәчетендә тәһарәтханә читтә. Ул гомумән менә Истанбулда тәһарәтханәләр мәчет эчендә түгел. Әйтик, күптән түгел генә Кабан авылында, Казан янындагы Олы Кабан авылында мәчет төзелде, аның тәһарәтханәсе читтә. Безнең бабайлар тәһарәтханәне мәчет эчендә төземәгәннәр. Менә проект төзүчеләр, ясаучылар шуны истә тотсыннар иде. Татарда тәһарәтханә мәчет эчендә булмаска тиеш. Миңа калса, менә бу мөһимрәк.
ой болу болмага караганда чөнки тәхәрәтхана анда икән кемән эшли батырда хатын кызларын кая кергәнме иратка кая кергәнме ниткәнче ул тәхәрәтхана читтә булырга тиеш. Менә шундый таләп куелырга тиеш миңа калса. Әлбәттә, Казанда тагын бер мисал да бар. Кунакханәләрнең берсендә аерым урын бар. Аерым аны мәчет дип санарга мөмкиндер, чөнки анда шул ук имам бар, барлык чаралар да үткәрелә, мәчетләр белән бәйле дип әйтик. Аны намаз уку урыны дип кенә санау дөрес түгелдер, Ильяс әфәнде. Юк, анда ул рәсми рәвештә аларның ул теркәлгән мәхәллә, аның имамы да бар, анда җомгалар да үткәрелә, шул ук вакытта кунакханәсе дә бар, килгән кешегә анда торырга да мөмкинчелек бар. Инде менә булардан да чыгып нәрсә әйтергә кирәк, безгә сорау бит менә монда манараны тыюмы, тыймаумы дигән. Әйе. Монда бит инде без хәзер урталыкны карыйбыз, беркем дә манараны тыярга куймый бит инде. Манарасы булырга тиеш. Ул әгәр дә без бүген манарага каршы чыга башласак, киләчәктә теге азанны да микрофоннан әйтүне тыярга мөмкиннәр. Нәрсәдән ансы да анага хәлек булмаган, нәрсәгә бу бүлмәдәгене әйтсәгез дә шул да җитә диде. Әлбәттә, бу мәсьәләдә аерым әйтергә кирәк. Оешмаларда шушындый ниләр безнең кергән икән, андый мәхәлләдә эш бара икән, халык анда күп килә, шулай катнашалар, җомгаларында да бөтен 5 вакыт намаз да укыла, эчендә азан да әйтелә шул. Ну анда манарасын мин күргәнем юк, әлбәттә. Бу бар ул, бездә практикада бар дип әйтәм. Һәм проект үзенчәлекләре турында да, Искәндәр, менә монда әгәр дә без башка төрле мисалларны алсак, хәзер калган мәчетләрдә моңа ярап китмәсме? Мин уйлыйм, барбыр шул тенденциялар безгә керә. Чөнки без Европага карыйбыз. Бездә бит европоцентризм безнең халык арасында. Барбыр Европа бөтенсе яшьләр карый. Шуңа күрә шул тенденциялар барбыр модага керә. Модага керсен өчен, дөрес керсен өчен дип, без менә шундый биналарны матур итеп каршыларга тиеш. Монда ассоциатив манарасы бар. Менә бу бинада монда күп ассоциативный симбиотическая архитектура элементлары бар. Мисал өчен, монда келән рәвеше кертелгән. Шул архитектураның рәвешенә. Аерым татар мәсәлән мәчетләренә генә хас булган ниндер архитектура үзенчәлекләре бар дип саныйсызмы сез? Менә борынгы мәчетләребез Казанныкы. Аларның күбесе архитекторлары рус архитекторлары, христианнар. Алар үзенең традицияларын керткәннәр шул проектларыбызга. Мисал өчен, алар базилика рәвешендә ясалган. Менә гарап илләрендә карасак, анда намаз бүлмәләре, намаз заллары, алар узынчалыгы рәткә карап инде ясалган. Безнекеләр Татарстандагы мәчетләребез, алар инде әзрәк ассоциатив христиан ширкәүләр белән дип әйтим. Аваздаштыр, әйе, күренәдер монда. Әйе. Раил әфәнде, бәлки сезгә дә бу сорау кагыладыр. Менә әгәр дә Мин бу фикер белән килешмәсем, чөнки чыннан да күп архитекторлар рус кешеләре булган, ләкин ул татар кушасына салынган. Әйе, дөрес. Һәм татар проектлары буенча. Һәм татар проекты буенча. Тышкы ягы рус архитекторлары ясаганнар. Татар проекты буенча, татар традициялары буенча. Менә мәсәлән, Казан ханлыгында булган мәчетләр, ул бит инде чыганакларда билгеле. Менә шул традициягә нигезләнгән идеялар буенча, менә шул мәчетләр 18-нче гасырда, 19-нчы гасырда алар шын татар традициясендә салынган. Монысы бер. Икенчедән, мин менә бу проектка үзем каршы килмим. Шуннан да ул кызыклы проект. Мин логиканы да аңлыйм, яшьләрне тартырга мода керә дип. Ләкин минем җегетләр шул фикерендә тәшкилә, безнең динне мода белән без катнаштырмасыйк дип уйлыйм мин. Дин инде ул безнең күбрәк менә безнең татар культурасы белән бәйле, бик каты бәйле. Һәм инде мондый мәчетләр булырга тиештер дип уйлыйм, ләкин миңа калса, менә бу мәчет модага кирип китмәсен. Һәм әле монда бит халыкның каршылыгы да бар. Без инде гадәттә мәчет төзү ул бөтенесе өчен индер зур бер бәйрәм һәм изге эш буларак кабул ителергә тиеш. Менә мондый каршылык булмасын өчен, әйе, нәрсә булырга? Беренчедән, менә әгәр дә мин мисал өчен Аллаһның рәхмәте белән шул 2000нче елларда инде аның башында мәчеткә йөри башладым үзем шәхсән мисал өчен. Ул вакытта без мәчеткә килгәндә да бабайлар иде. Урта буын юк иде. Шуңа күрә ул вакытта шул бабайлар да яшьләр. Урта буын әле ул вакытта теге әзер түгел микән инде, белмим, шундый менә бер сынау бар иде.
Бер шундый бер шөкер бар иде дип әйтергә була. Шулай бит инде. Шуңа күрә ничектер булса да хәйле белән, хикмәт белән ничектер бабайлар белән бергә бер фикердә булып шулай аралашып, шәйләр ичеп, шулай әзрәк бер-беребезне тыңлап, без тырыштык. Менә шул үзәк мәчеттә ничектер булса да шул мухитны сакларга, әйбит. Әмма ләкин бүген көнне безнең 15 яшьтән 25 яшькә хәтле яшьләр юк. Ни кызганыч. Хәзер менә бер 7-8 ел элек урта буын килә башлады. Бик күп урта буынга безнең, әйбит, Аллаһның рәхмәтенә, минем әтиләр мисал өчен. Минем әти мисал өчен, әйбит. Минем әтинең буыны инде, әйбит, дип әйтергә ярый. Һәм бабайлар безнең китә бара хәзер. 4-5 бабай. Урта буын икенче төрле. Әгәр дә теге бабайлар шундый усаллар иде, әйбит, мисал шул аларның дингә карата шундый мөхәббәт тә шундый азрак теге. Урта бу икенче хәзер. Менә мисал моңа хәтле мин әле Аллаһның рәхмәте ясын Юсуф хәзрәткә, чөнки анда мин инде тәҗрибә алдым, чөнки мин яшь хәзрәт укып кайттым да, миңа куйдылар дини мәрәсемнәргә. Анда бит инде никах үткәрү, шулай бит инде исем кушу һәм инде соңгы елга озату. Шунда мин күрдем шул буынны, шул бабайларны. Әйбит, алар шундый теге, әйтәм бит, теге бик консервативный булган ялар. Әмма ләкин алар хәзер китә баралар, килә урта буын. Ул вакытта мин мисал өчен сайлый идем, кем вакытка утыра дип. Сайлый идем. Гыйлеме бармы матур итеп Коръан укыйм мисал өчен. Хәзер мин вакытка утырта кеше табам. Фәнишә әзерләмисез? Әзерлибез, дәрес теләми. Аларның дингә карата икенче төрле ниндидер менә мәсәләт, беләсезме? Менә мисал өчен без бик борчылабыз. Хәзер урта буын бик күп абзылар мәчеттә, әйбит, намазда, менә хәзер теге мәчет тулган, теге илә намазларында, иртәнге намазга хәтта күп кеше килә бит. Әмма ләкин вакытыга утыртып дуга кылу, әйбит, халык кешеләр килсә инде әзрәк шулай тыңлап, ничектер теге аның аңлап, теге әзрәк теге бу бит инде үзе бер психология. Монда үзгәрде дисең инде. Тагын бер мәсьәләгә генә туталып китик. Мәчетләрне кем төзергә тиеш хәзер һәм кем финанслый әлеге мәчетне төзелешен? Шуңа күрә нәрсә әйтәсем килә. Менә шул кем финанслый? Кем аны карарга? Әлбәттә халык. Менә мисал өчен игълан иттек, бер гаиләдән бер свай булсын. Һәм халык таләп итәргә мөмкин аның монаралы булуын. Әлбәттә. Шуңа күрә безнең бит әле мәчеттә бар бит әле шура, агзалар, шулай бит. Безнең бит әле бар мәхәллә, җәмәгать. Без бу архитектурага без әзерме? Без канәгатьме? Әйе. Берничек тә имам мисал өчен үзе шундый теге фикергә килеп, архитектор белән сөйләшеп, андый үзе чыгара алмый. Каршылыклар. Әлбәттә. Ильяс әфәнде, сезнеңчә мәчетләрне төзүдә нәрсә таян нуктасы барга тиеш? Әлбәттә, менә без хәзрәтне күрдек Чапан чалмадан, күрдек кардәшләребезнең Түбәтәйдән икән. Шуның өчен дә безнең үзебезнең татарның үзенең стиле бар. Шул стиль сакланырга тиеш. Һәм шул мәчетләрнең эчендә һәр вакытта гыйбадәт тә булуларны Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Амин. Рәшит әфәнде, килешәсез. Менә таяну нуктасы дигәннең һәр халыкның битендә үз традицияләре бар. Әйтик, Төркиядә 1 манаралы, 2 манаралы, фәлән манаралы мәчетләр бар. Аның бит ул тик томалдан гына түгел. Әгәр дә мәчетне бер кеше генә төзетсә, анда бер генә манара булган. Ул шуңа бәйле. Бездә ул проектның төрле кешене итә, бер кеше төзеттеме 5 кеше маңа карап тормыйлар. Билгеле, саф татар авылы икән. Анда гел татарлар мөселманнар гына яши икән, анда манара булырга тиештер инде. Инде менә шул тагын да килеп Мәскәү мисалын алсак, менә бит әле үзебезнең авиа төзелеш районында бәхәс чыкты, агызыгы чыкты. Шундый җирләрдә каршы киләләр икән. Бит һәр вакыт вазгыятькә карарга кирәк. Шип-шиста татар җирендә, татар авылында бөтенесе хуплап торалар икән. 5 манара кой, 10 кой, кемәт бишле акчаң җитсә, чынлап та анасын бит әле, чынлап та нигә әле аны Куршаев мәчетендә күк манараны бик итеп куярга. Әлбәттә без шамалыйбыз. Ул теге Куршаевны салганда сөйләүләренчә, ул Сөембикәдән узып китәргә тиеш булмаган. Сөембикә иң биеге булып калырга тиеш булган. Бәлки аны мин уйлап торам, ул бәлкем биегрәк тә булырга тиеш булгандыр, бәлкем. Кыскасы, урынга вазгыятькә шушы мәхәлләгә карарга кирәк. Мәхәллә хәлитәгә тиеш чынлап та, мәчет манаралы булырга тиешме, ярым айлы булырга тиешме, чынлап та бер манара 8 миллионга төшә икән, андый акчаны каян табасың? Монда бит теге жуганыңа карап аягыңа суз дигән сүз бар. Мәсәлән, шулык нине алыйк, Әҗим мәчетен. Әҗим мәчетендә бит мәчетне салып куясың, аның бит манарасы эчендә уртасында түгел, ул кырыенда, бу ул ян корылма кебек кенә. Ян корылма кебек кенә икән, бәлки моны урынын калдырырга мәчет эшли торсын.
финанслар жиылгач, мәчеткә кеше күп җыгый башлагач, манарасында күтәресез. Әлегә мәчет эшли торсын. Манараны бит мәчеткә ян итеп тә төзеп куеп була. Менә бу мисалдагы кебек инде. Әйе. Хәзерге кебек. Ничек кенә булмасын, мәчет төзү ул изге эш. Уртак фикергә килеп төрле каршылыкларсыз гына төзеп бетерсеннәр иде дигән фикердә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.